әйтәләр, сәдәр мисез? Магнитогорскидан бүгенге зур форумга килгәчтен, шуңа күрә милләттәшләр, дуслар белән әйтәм пишрашып, якташлар белән дип шуңа күрә килдек, ашуланмасагыз. Бик яхшы юк. Искрәмәткә хәзер. Бик шат. Аннары Сибайга китәбез инде. Әйдәгез, рәхмәт дигәсез. Рәхмәт. Булык мәктәбендә 94-нче елда мәктәп ачыла. Ул аның исемен йөртә һәм унда балаларга премия булдырылган Мирхайдар Фәзинең. Иң яхшы укыган һәм үзен шулай иҗади һәләтен күрһәткән балаларга шул премия ел һайын тапшырылып килә. Мирхайдар Фәзи исемендәге. Субханалла. Субханалла. Безнең бит инде ике республика, ике халык дигәндә зур дуслык, зур тарихыбыз бар. Менә шулай бер-беребезне зурлап, рәхмәтле булып, халыкка ни күрсәтеп яшәү, ул зур байлык та, зур горурлык та. Алла бергә. Әйе, бүлә торган әйбер юк безнең. Бөтен булган бәйрәмнәребез, сөйләшүләребез, алып барулар, диннәребез бердәм, шуңа күрә территория буенча без кардәшләр, дуслар, якын күршеләр, һәр вакытта шулай булсын. Сез безгә килгәндә, без сезгә килгәндә, диге зур горурлык белән, зур өмет белән килеп, менә шулай бер-беребезгә рәхмәт булып яшәсәк, шуннан да матур, амин. Аннан да бәхетле халык булмаячак. Шуңа күрә барысында бик зур рәхмәт. Мен инде диге Сибай форумына килгәчтен, безнең монда җитәкчеләр дә барса да әйтәләр, монда бит инде әз генә кала, әйдәгез инде Фәйзиәбинең кайкәренә килеп, шырашып китик әле дип, кактан да рәхәтләнеп утырып килдек. Шундый матур табигатьләрне карап, тау да бар, агачлар да үсә, басулар да бар, атлар да шәһәр йөри, халык иртә белән эшкә бара. Һава торышы субханалла, шуңа күрә кактан да менә рәхәтләнеп, иркенләп, сулап, карап, горурланып. Әйе, әйе. Рәхмәтле булып, шуңа күрә сезгә барыгызга да бик зур рәхмәт. Амин. Бик зур рәхмәт. Алда да шулай булсын. Безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Россия өлкәләрендә барганда, чит илләргә барганда, иң беренче татар активлары белән очраша. Аннары инде эш башланып китә. Һәм без аны ныклап хуплыйбыз һәм рәхмәтле әйтәбез, чөнки без әйтәбез инде дөнья күләмендә яшәгән татарлар, алар үзләренең эзләрен калдырганнар һәм бүгенге көндә дә кулга кул төшеп бүтән милләтләр белән бик тырышып эшлиләр. Татар белән башкорт халкы дигәндә без хактан да бер туганнар кебек яшибез, гомер буе шулай барды. Һәм Аллаһ теләсә шулай да барсын, һәм шуңа күрә үзебезнең тахир тарихка, үзебезнең шәхесләргә без ныклап карыйбыз. Һәм менә хактан да мин бүгенге көндә Ради Фаришның чакыруы буенча Сибай инвестицион форумга килсәм дә, бу якларда беренче тапкыр, шуңа күрә менә мин тәкъдим буенча хактан да Баймак районына килеп, үзебезнең бөек шәхесебезнең һәйкәле янында баш иеп, татар халкы исеменнән, башкорт халкы исеменнән, урыс халкы, бүтән милләт халкы исемнәреннән рәхмәт әйтеп, аларның тарихи ягыннан теге үз урыннарын әйтеп, чәчәкләр кую, бергәләшеп чәчәкләр кую, безнең өчен хактан да ул рәхмәтле булуда һәм бердәмлек булуда. Чөнки аның әсәрләре татар телендә генә түгел, бүтән милләтләр өчен дә язылган һәм сәхнәләрдә куелалар. Аның бу туган якка шуңа күрә бөтен нәрсәгә рәхмәт әйтеп, менә шулай беренчедән аны зурлап, монда бүгенге көнгә хәле искә алып, шушындай һәйкәлләр, чиста, матур тотуларга бөтен кеше өчен дә, җитәкчеләр өчен дә зур рәхмәт инде. Бөтен тугандаш Татарстан Республикасыннан, Казан шәһәреннән килгән кунакларга бүген без бик шатбыз. Бүген ысынлап та Мирхайдар Фәрзи безнең халык өчен зур шәхес итеп анала. Уның яшь сагы, хезмәт юлы Баймак районында, Баймак қалаһында үтә. Уның Галибанау пьесаһын елда сәхнәләрдә күрергә була. Ысынлап та безнең ерлеккә Мирхайдар Фәйзи халыкка белем бирүгә, халыкты алга әйдәүгә бик күп көч салган. Һәм ул безнең өчен зур шәхес булып бүген дә ханала һәм каласак. Ысынлап та безнең ошо коллегалар зур максат менән йөриләр. Һәм бүгенге безнең дуслык, хезмәттәшлек ул бик зур көчкә ия. Һәм артабанда ошолай дус һәм хезмәттәш булып калайык. Я Раббым, бу укылган Коръан аятларын багышладык безнең Мирхайдар Мустафа улының, бабабызның рух шатлыгына. Яткан урыннары нурлы булсын, рухлары шат булсын. Инде сөйкле пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саламның шафагатына ирешеп,
урыннары жәннәт булсын иде. Амин. Я Раббым, бу җирдә яшәгән, бу җирдә иҗат иткән бөек әдибебезнең мирасы бу җирләрдә саклансын иде. Безгә эшебез буенча бөтен дөнья татар конгрессыннан бик күп төбәкләрдә булырга туры килә. Шул исәптән инде Башкортстанда да бик күп тапкырлар булабыз, ләкин ни кызганыч, әле бүгенге көнгә кадәр без Урал аръягы районнарында булганыбыз юк иде. Бу сәфәребез менә беренче чиратта Сибайга килү, шушы инвестицион Сабантуйга килү булса, и без инде форсаттан файдаланып бүген Баймакта, Баймак районында да булдык. Анда баруыбызның төп сәбәбе бөек әдибебез, драматург Мирхайдар Фәйзинең каберен зиярат итү һәм шулай ук инде аның истәлегенә куелган юска чәчәк бәйләмнәре кую иде. Бик дулкынландыргыч очрашулар булды Баймакта, безне бик җылы каршы алдылар. Һәм инде менә бүген хәзер Сибайда төрле чаралар уза. Шулай ук инде без кичә һәм бүген Магнитогорск шәһәрендәге милләттәшләребезнең тормышы белән дә таныштык. Менә шундый очрашуларыбыз алга таба да дәвам итсен иде. Чөнки Урал аръягында, бигрәк тә менә Баймак районы, ул бит инде күренекле Рәмиевларның алтын прискалары белән дә бәйле, Юлык авылы аларның штаб-квартиралары урнашкан төбәк. Менә шушы төбәк белән безнең бәйләнешебез тагын да артсын иде. Без инде Алла берсә, менә бүген планнар да кырдык. Киләчәктә бу төбәккә тагын килергә, тагын күп тапкырлар килергә язсын. Шушылай итеп, элемтәләребез бу төбәктәге милләттәшләребез белән дә дәвам итсен дигән теләктә калабыз. Аңлы, зиһенле егетләр, монда хәтле без әле Башкортстан белән болай бик якын танышмаган идек, безгә кунаклар да килмәгән иде. Хәзер таныштык. Мин уйлыйм, алдагы көндә без бит инде мына границада торабыз. Шуңа күрә уйлыйм, уйлауда гына түгел, алдагы көннәрдә бергә бик яхшы эшләрбез дип торам. Чөнки Татарстанда, Татарстаннан гына түгел, Башкортстан якын булгач, шул егетләр мына Уфадагы Татарстан вәкиллеге белән мондагы шәһәр тирәсендә башкирия дә торган татарларны да үзебезгә тартырбыз дип торабыз.